Балташ районында сайлауларның барышы турында нәрсә әйтә аласыз? Районда барган сайлауларга килгәндә, быел халык аеруча актив. Гомумән ил буенча да, республика буенча да менә без шушы 3 көн дәвамында бик күп сайлау участокларында булырга туры килде. Һәм һәр участокта шушындый мотор, күңелле җанлылык. Халык килә, сайлый, күңеле күтәренке. Елның шушындай булуына карамастан, Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Инде бу күрсәтә безнең илебезнең халкының бердәмлеген. Шу Балташ республикасы һәм район халкының бердәмлеген күрсәтә торган шушындай бер төшенчә дип әйтер идем мин. Һәм бүгенге көндә бик кирәкле. Без шуның белән инде илебезнең